Qozonda 17-ci Xalqara Müslüman kinofestivali tügələndi. Bıyılғы programmada Totar filmləri sonu artqan. Hər qoysun bilgiçlər yuqarı bəyəli. Milli kino industriyası bugün ne xəldə? Efirdə tayının nöqtası tapşırığı studiyada Almazğa Fiyat Veysəmsiz. Hərlik iş müxtərəm qonaqlar, qorşuğuzda temələr var. Kiliş məsələsi qızıl tüskə basas, kiliş 8 yaşılga, həm ok neutralitet bilgisi. Şundan da son artqan, sifat artqan mekən Almazın işi quluyorsun. Çünki oxudum küpkünə məlumat çaralarından da kişilər bilən də aralaşu buldu. Həm nişiktir bıyılğı festivalinin nəticələri boyunca Nəqmənə sifat yağı, həm biz hazır özümüzün günə bu Totar dünyasında tügül, keyinrək doyurlarga шығабыз деген fikir bilen келешәсеңме? Шындырсың генә әйткәндә, алмаз тулайым bütün конкурс программасын карап чыга алмадым. Ләкин менә искә алсак, менә Александрның эшен карап уздым мин. Һәм шуннан да безнең инде үзенчәлекле режиссерларда бар икән дигән нәтиҗәгә киләсең. Гомумән караганда, миңа калса ниндидер хәрәкәт бар. Ләкин әле ул теге шын хәрәкәтме, шынлап та біз башка даирәгә чыга алабызмы, анысы әле билгесез дип саныйм мин. Ләкин скептик фикер бар бит ул. Менә чагыштыралар бит инде. Гадәттә чит ил фильмнарын Россияныкынан яхшырак диләр. Менә Россия фильмнары янәсе түбәнрәк сыйфатлы дип чит илнекен үрнәк итеп куялар. Безгә киресенчә менә шул ук скептиклар дип әйтик инде, стереотип фикер йөртүчеләр, алар әйтә татар фильмнары калыша дип барлык күрсәткечләр белән. Менә сез нәрсә дип җавап кайтарырсыз икән? Әлбәттә тәнкыйть ул булачак. Тәнкыйть һәр вакытта да бар. Без инде чит ил фильмнарында да тәнкыйтьләр таба алабыз. Үзебезнең фильмнарга бүгенге көндә әйләнеп кайтабыз икән. Аллага шөкер, мин бүгенге көндә үзебезнең татар фильмы алга таба үсеш ала дип әйтә алам. Чөнки ел сайын безнең татар кинолары чыгып бара. Алар инде Хаманда bir режиссерлар белән генә чыгып бармый, төрле режиссерлар, төрле фильмнар төшерә. Шулай ук документаль фильмнарда төшерә, кыска метражлы фильмнарда төшерә. Аннан инде безнең сериалларда үсешләр алып бара ел сайын. Мин килешмәс идем. Хәтта төрле илләр белән берләшәләр, менә шундый бер фильмны үзек карап үтик әле, аннары дәвам иттерербез. اسمينه ما يا السيدة يغم قلسة Резина. يمكنني كدت Ерге әфәнде, бүлеп карарга кирәкме гомумән? Менә чит илнеке, татарныкы, русныкы дигән андый аерылу һәм андый караш булырга тиешме гомумән? Мин бу фильм буенча башта әйтеп китим әле. Бу безнең Үзбәкстан белән Татарстанның уртак проекты. Шәхсән мин үзем бу проектта эшләдем. Бу фильмның картина директоры буларак һәм артистлар белән һәм әле әзрәк кенә кичкенә рольдә төштем дә. Менә шушындый уртак проектлар булуы безнең инде татар киноның бу алар белән бергә эшләүе зур бер дәрәҗә. Ел сайын алар алдан менә без үзбәк фильм белән эшләсәк, быелгысы елны Казакстан белән эшләнелде. Галимҗан Ибраһимовның Алмачуар фильмы төшерелде. Алга таба да безнең шушындый уртак проектлар булыр. Миңа калса шушындый уртак проектлар безгә дә һәм чит илләргә дә бер-беребезнең ничек дип әйтим инде менталитетын ачырга ярдәм итә дип әйтимме соң инде. Һәм инде алар бездән, біз алардан күреп өйрәнәбез, ансы да бар. Шулай ук әйтеп китәсе килә, безгә Үзбәкстаннан артистлар килеп төште, безнең артистларыбыз Бухарага барып төштеләр. Шуңа күрә төрле җирләрдә төшү безнең артистларыбызга да тагын бер дәрәҗә дип саныйм. Фирай ханым, андый күренеш һәм бүленеш булырга тиешме менә сезнеңчә? Татар фильмы дигән яки башка төшенчәләр белән? Без инде рус киносыннан билгеле аерылабыз. Безнең үзебезнең милләтебез, шуңа күрә без рус киносына да, чит ил киносына да һич ошарга тиеш түгел дип уйлыйм. Безнең үзебезнең менталитет дип әйтсәк тә була инде. Безнең кинолар аларга ошамый, кайбер аларның кинолары безгә ошамый, шуңа күрә алай аерырга белмим. Әйе. Менә беренчедән сүздә юк, ул тиеш дигән нәрсә юк, ул аерылачак. Ник дигәндә милләт ягыннан карарга кирәк түгел, һәрбер режиссерның эше аерылып тора. Аның үзенең кулы бар, үзенең күзаллавы бар. Монысы беренчедән һәм аннан соң бит әле сәнгать, гомумән сәнгать ул идеология. Ничек кенә карасаң да ул ниндидер бер тәрбияви идеология битен ул икенче төрле итеп әйтсәк, идеология һәрбер нидә ул сәнгать төрендә ул идеология ниндидер алып бар. Һәрбер сәнгать эшендә. Кинога килгәндә инде
Без бик узак еллар, дип әйтик, үзебезнең менә Америка фильмнарында тәрбияләндек. Һәм бүгенге көндә шулай ук инде урыс киноларында тәрбияләндек, инде менә бик узак еллар совет киноларында тәрбияләндек. Классик фильмнарда. Әгәр дә инде без үзебезнең фикеребезне, үзебезнең нинди тәрбия эшләрен алып бара алабыз икән, үзебезнең фильмнар булсынмы, анда җыр булсынмы, ул бик яхшы әйбер. Һәм менә нәрсә әйтәсем килә, бик еш кына күзәтелә, ниндидер чит ил алымнарын алмакчы булалар. Уздырабыз дип. Кирәкме бу дигән сорау туа? Сез аны узалмыйсыз берничектә. Ник дигәндә шул Голливудны алабыз икән, анда дөньяның иң көчле режиссерлары, актерлары, операторлары җыйган. Россияны алабыз икән, урыс фильмын алабыз икән, анда бөтен Россиядан иң көчлеләр җыйган. Безнең үзебезнеке барга тиеш. Һәм күпләр әйтә, юк, калыплар да кабатлана дип. Әлфирә ханым, менә бу сценарий язганда дип әйтик. Шулай ук, менә һәр вакыт әйтәләр, ни өчен сез классик әсәрләрне алмыйсыз? Менә алына башладылар һәм хәзер нәтиҗәсе бераз үзгәрәме? Менә мин Фирая белән Алмазны да җипләп үтеп китим әле сезнең сорауга барып тоташа ул. Беләсезме, теге бүленеш дигәннән, әлбәттә инде без инде үзебезнең татарныкын күрәсе килә. Ул инде фильм шитилнекеме, анда русныкымы, бүтән милләтнекеме. Әгәр дә ул кешенең әхлагын тәрбияли икән, әдәп әхлакка чакыра икән, шундый мәгънәле икән, тормышны күрсәтә икән, нишләп карамаска, бөтенесен дә карарга кирәк. Инде менә безнең үзебезнең халыкныкын күрү, ул инде бигрәк тә безнең өчен шатлыклы. Һәм классик әсәрләрне күрсәтү дип әйтәбез. Безнең инде күбрәк хәзер менә соңгы вакытта мәхәббәт сериаллары, шул гаилә тормышына кырылган, алары да кирәк, чөнки гаилә бит инде ул дәүләтнең нигезе, тәрбияле бала үстерү. Шушы фильмнар нигезендә тәрбияләнә. Мин мәсәлән әйтер идем, әгәр дә кино төшерәләр икән, күбрәк шушы классик әсәрләр безгә үзебезнең татар әдәбиятындагы Әмирхан Еникиларга, Гариф Ахуновларга, Мөхәммәд абыйларга, Аяз Гыйләҗевләргә әсәрләрен төшерсеннәр иде. Шулар әсәрләре нигезендә кино эшләсеннәр иде дип хыялланам. Һәм менә Мөхәммәд абыйның 41-нче ел балалары фильмын төшергәндә дә сценарийны инде менә миңа китереп тоттырдылар, чөнки теге кино өчен сценарий язу ул бөтенләй башка хәл бит инде, телевидениеныкы түгел. Шушындый эш актлы структураны китереп тоттырдылар. Бу инде әдәбиятта да, әдәбият белән таныш булган кеше моны белә инде. Шул ук монда тиенләнеш, аннан соң инде вакыйгалар үсеше, аннан соң кульминацион нокта һәм шишелеш. Кинода да шушы икән. Менә шушыңа туры китерәм дип инде әсәрне авыррак булды, чөнки классик язучының әсәрен ул менә монда герой, монда антигерой дип, чөнки бер караганда ул әсәрдә герой юк та шикелле бит инде. Аны булдыру, менә Алмаз да ул әйбер белән шырашкандыр, чөнки ак чәчәкләр Габдрахман Абсаламовныкын төшергәндә. Шулаймы, Алмаз? Андый кыенлык сизелмәдеме? Шул инде дөресен генә әйткәндә, менә әйттегез бит, охшашлык бар икән дип әйттегез бит, ул сәнгать төренең минем өчен менә кайсы гына юнәлешне алсак та, җырмы, шигырьме, әкиятме, яки фильмме, шул бар башы, бар ахыры, бар кульминацион өлеше. Алар охшаш бер-берсенә. Һәм һәркемгә яраклашырга да кирәк бит әле монда. Шул ул милли дә булырга тиеш, монда нидер классик чалымнар да булырга тиеш, заманча да булырга тиеш, сыйфатлы да. Александр, менә син үзеңнең иҗатыңны тәкъдим иткәндә дип әйтик, урталыкны ничек табырга монда? Ул бит инде барлык яктан да кемгәдер ярарга тырышып, син барыбер үзеңнең иҗат җимешеңне булдыра алмыйсың. Синең үзеңнең дә өлешең керергә тиеш монда. Һәм әле уйларга кирәк башка тышкы факторларында. Менә ничек сыйдырырга барысында бер шулык фильмнарга? Менә сез бик кызык сорау бирдегез, бүленеш дигән. Бүленеш ул чыннан да бар. Ләкин безнең фильмнарыбыз, менә Татарстан фильмнары, шул татар телле фильмнар дип әйтик инде, Россия тамашачысына һәм дөнья тамашачысына әлбәттә әле безнең дөньяга күрсәтерлек теге Голливудта күрсәтерлек әле фильмнар юк дип саныйм мин үзем, бәлки килешмәссез дә. Ләкин анда әгәр дә безнең халыкның менталитеты, аның халкы, аның теле, җыры, моңы булмый икән, ул берәүгә дә кызык түгел. Менә мәсәлән, ни өчен Урта Азия фильмнары күтәрелеп китте? Чөнки алар тоттылар да күрсәттеләр Урта Азия менталитетын, Урта Азияның яшәү рәвешен, гореф-гадәтләрен. Ул кызык булды шуннан соң. Шул ук Якут театры бик үсеп китте, чөнки алар якутларны күрсәттеләр. Ә менә безнең бөтен, мин аны саныйм, бөтен кимчелек дип без тырышабыз голливудский кадрлар ясап, голливудский приемнар белән, аннары совет фильмнарының тәэсире белән ясарга шундый ниндидер
ничек дип әйтим, милләтсез фильмнар дип әйтим инде мин шундый. Демәк, без аларга яраклашырга Без аларга үзебезнең яраклашларны чыгармыйча, шулаймы? Һәм шуңа күрә безнең шикелле фильмнар алар бик күп. Россиядә һәр шәһәрдә дип әйтмәсәк тә, Мәскәү тулы, Петербург тулы, башка. Һәм без кызык түгел Россия өчен. Монда сорау туа, кем өчен эшлибез дигән Фирах ханым. Шуңа күрә безгә эшләргә кирәк. Беренче чиратта үзебезнең халык өчен. Үзебезнең авыллардагы кешеләр өчен, шәһәрләрдәге кешеләр өчен фильмнар шулар өчен эшләнергә тиеш. Ничектер традициялар шулай сакланырга тиеш, авыллар сакланырга тиеш. Шуңа күрә безнең әлегә менә исәнмесезне бик мактыйлар бит инде хәзер. Беренче булмаса да быел татар телле тулы метражлы фильм. Менә ул ТНВда күрсәтелерме? Аны халык белерме ул исәнмесезне? Менә ул бит бик зур идеологический фильм. Безнең халыктагы, безнең туганнар арасындагы дуслык булмау, нәселләр арасында дуслык булмау шул турыда. Менә аны белерме безнең төп масса? Менә анысы инде кызык сорау. Чыннан да кызыклы сорау. Менә исәнмесез дип әйтеп китте, аның турында без әлбәттә рекламадан сөйләшербез. Татарстан Яңа Гасыр телеканалында Тояны нокта тапшыруы татар фильмнары турында сөйләшәбез. Исәнмесез турында сүз булды һәм мин үзем дә гаҗәпләндем. Халык шыгрым тулы, аның турында инде фильм күрсәтелә башлаганчы ук күп сүзләр йөрде. Хәтта җитәкчеләр дә баскычтан карап утырулары бу инде фильмга күпмедер дәрәҗәдә зур бәя дигән сүздер. Шул ук әлеге фильмнан үзем карыйга әле аннары фикерләрне дәвам иттерербез. Менә без иртән торабыз да исәнмесез дибез. Исән түгел без Фәридә, исән түгел. Мине больницадан куганнан соң син дә үлдең. Мәйет син Фәридә. Ә минем исән чакта тере булып яшисем килә. Мин бу фильмда эшләдем. Бу фильмга барлык артистларны сайладым. Шуннан да бу безнең тулы метражлы фильмыбыз. Халыкка ошар, үзебезнең менталитетны күтәрәбез. Әле менә рекламага хәтлегенә сез Александр әйтеп китте. Без үзебезнең халык өчен эшләргә тиеш диде. Мин аның белән күпмедер дәрәҗәдә килешәм. Үзебезнең халык өчен без эшләргә тиеш, әмма без үзебезнең милләтебезне башка дәрьяларга да таратырга тиеш. Безнең турыда, без татарлар турында башка җирдә дә белергә тиеш. Әгәр дә без үзебезнең ниндидер без кысабызда гына утырабыз икән, безнең кинобыз берничә алга китмәячәк. Ләкин бит белер өчен аны Россия каналында күрсәтергә кирәк. Күрсәтергә кирәк. Ансы белән дә килешәм. Бүгенге көндә фильмны зур дәрәҗәләргә үстереп, барлык дөньяга таратыр өчен, аның өчен классик әсәрләрне төшереп, зур бюджет кирәк. Әгәр дә бюджет безнең булмый икән, без үзебезнең кинобызны югары дәрәҗәгә тагы да үстерәбез дип мин әйтә алмыйм. Бәлки менә бу калыплардан, стереотиплардан да безгә арынырга кирәктер әле күпмедер дәрәҗәдә. Менә шул сериаллар, сез Фирах ханым катнашкан ситкомнар турында да күп фикерләр яңгырады. Аннары ачып карыйм комментарийларны, ни өчен ул ситком интернетта кая ул, икенче сериясе качан башлана инде, икенче сезоны дигән сораулар килде. Бәлки нәкъ менә шушы тамашачы өчен эшләргә кирәктер аны. Нәкъ менә алар мәнфәгатьләрен кайгыртып дип әйтикме менә бу очракта, ничек уйлыйсыз? Шул алар без үзебезнең халыкка эшлибез инде беренчедән. Аннан соң дөрес әйтәсең, аннары без башка халыкларга үзебезне җиткерергә тиешбез. Ансы дөрес. Менә дөрес әйтәсең, ситкомны шуңа яратып карады халык, әлдә сорыйлар алар. Менә нишләп тораны бүтән дәвам итмәделәр. Билгеле мин әйтмим, ул белән идеаль булып чыкты дип. Ул безнең без беренче юл ярышчылар менә шул нидә инде ситкомда ул бит кыска гына ни булырга тиеш. Үзекләр кебек инде. Бер вакыйга, бер нидә. Аны дөресен әйткәндә бик авыр язылды да ул. Чөнки төрле авторлар булды. Алар әле белмиләр. Алар менә язып килә, менә моны хәтта бер текст менә бит экраннан бит моны хәтта текст сөйләп булмый. Анда хәрәкәт булырга тиеш, анда вакыйга булырга тиеш. Менә әле аларында осталыклары булмады. Без инде бергә нәрсәдер алар укмаштырып чыгардык. Һәм миңа калса бу беренче ситком өчен бу бик әйбәт нәтиҗә дип уйлыйм мин. Без әле өйрәнәбез генә, без әле аны белмибез. Бу беренче әйбер. Монда шундый зур бюджетлар, заманча техника дип әйтәбез, инде махсус эффектлар тудыру, Альфира ханым, кирәкме алар бүген? Әгәр дә сыйфатлы нәкъ менә фильм ясар өчен. Әлбәттә кирәк, нигә кирәк булмасын. Мин менә заманында эшләдем телесериаллар, телевизион фильмнар Әхтәм абый Зарипов белән Нурания Җамали белән эшләдем. Алар инде кино дәрәҗәсенә җитмәсәләр дә, заманында алар алыштырдылар шушы киноны. Кино бит инде ул
безнең ул ял итү чарасы гына түгел, ул телне өйрәнү һәм саклауда да бер зур этәргеч кенә түгел, төп факторларның берсе дип әйтәм мин. Менә Ирек тә әйтеп үтте, безнең егетебез дә әйтеп үтте. Татарны күрсәтергә кирәк, күрсәтергә кирәк, үзебезнекен күрсәтергә кирәк, әмма ләкин татарны яхшы яктан, матур якларын күрсәтергә кирәк. Менә Фирая уйнаган ситкомда да шулай ук матур якларын, матур гырыф-гадәтләрен, яшәешен күрсәтергә кирәк. Безне шушы матур яклары белән татар халкын белсен башка халыклар. Алмаз. Беренче аппаратура буенча бер вакыт бер тәшпән сөйләшү булды. Ни буенча менә кино төшергә 20 миллион кирәкте. Хәзер мен инде кухняга кирип киттек инде. Әйтәм нәрсә өчен 20 миллион. Безгә Ари камерасы кирәк, аңламаучыларга әйтәм, Ари бүгенге көндә Голливудта төшә торган. Сиңа нигә Ари? Кичкенәрәгенә төшер. Бераз насыйфаты начаррак булсын. Ләкин безгә менә үзебезнең Татарстанны әлегә лектор буларга кирәк. Менә Александр да әйтеп китте, Ирек тә әйтеп китте. Бу беренче мәл турында сүз барадыр. Үзебезнең халыкка эшләү турында. Менә без устарык, үзебезнең халык белән эшләп. Аннары карарбыз дигән. Аннан соң дәвам итәрбез. Аннан соң Сүләтә килешәм. Матур яклар турында да әйттек, Зальфира ханым, чыннан да, ләкин кайбер шулык фильмнарда безнең аерым алганда, татар фильмнарында дип әйтик, ниндидер сәхнәләр дип әйтик, инде безнең менталитетка туры килеп бетми торганрак дигән сүзләр дә ишетелде. Менә шул хакта да нәрсәләр уйлыйсыз икән? Менә ни буенча, матурлык буенча да әйтеп китәсем килә. Мәсәлән, бар әлмәсәшеп тордык, тапшыруга кадәр. Шәкүр Карак. Бүгенге көндә Шәкүр Карак ул ике яктан караган микән. Ул закон буенча аны аклап чыкмады ахырчыкта дәүләт. Татарстан дәүләтенең, ләкин шул вакытта ул халык өчен каһарман. Менә ул матур кешеме, яки начар кешеме? Мәсәлән, менә шундыйрак бер шәхесне алдык ди. Без аны барбер матур итеп күрсәтәбез икән, без инде дөреслекне бетерәбез дигән. Начарлыкка тәрбияләбез дигән сүз. Бәлки төрле яклап күрсәтергә кирәк. Билгеле бер урталыкны табып эшләргә кирәк. Юк, тәрбияне бирергә мөмкин төрле формада. Әгәр дә без алып Һәм шикләрен дә белергә кирәктер, әгәр дә без татар фильмнары турында сөйләшәбез икән. Алмаз, син үзең дә бер фильм тәкъдим иттең быелгы Мөселман кинофестиваленә, шуннан да үзәк карап үтик әле бергәләп. Үткән гомер үтсен. Киләчәге әйбәт булсын. Җиде утрау арасында дип атала, мин цитата китерәм, бу документаль фильмны тетрәндергеч картина дип әйтәбез. Хәтта чит ил фильмнары белән көндәшлек итә ала диләр. Бу комиссия сүзе, менә синең өчен югары бәяме бу? Бу бик тә җылы сүз, бик тә рәхәт сүз. Әлбәттә инде миңа калса бу Татарстанга килеп, татар фильмнарын хурлап торсалар, аңлап җиткермәсем улай берне. Ләкин эмоциональ дип кабул итәсем килә инде. Яхшы фикер дип саныймын. Менә бу фильмга килгәндә нәрсә әйтәсем килә, инде күрсәттек бит, инде беренче тапкыр премьерасы булды. Миңа үземә дә автор буларак инде кызыклы иде, барбер бит инде. Кино ул миңа калса ул математика. Математика дигәнем, мәсәлән, мин бу кадрны куйдым икән, ни өчендер миңа куям. Монда халык арттырып әйткәндә инде яки көләргә тиеш, яки еларга тиеш, яки уйланырга тиеш. Халык шуннан да мин уйлаганча менә класс җирдә көлеп утырды, һәм азаптан тетрәнеп еладылар инде ахырчыкта шулай дип әйтик. Димәк, үз нәтиҗәгә ирештең син әлеге фильмда. Нәтиҗәгә ирештем һәм менә бу халыкка барып җитәрлек әйбер булды бугай дигән фикер калды миндә, ансы Аллага шөкер. Менә шуннан да инде менә машы әйтелгән сүзләрне әйтеп, бәлки үзебезнең халык таныш булган әйберләрдән башларга кирәк. Менә классика дигән сүздә Альфир апа әйтеп китте. Ләкин бүгенге театр сәхнәсен карасаң, мин улай бергә бераздан каршырак. Безнең классика дип без куябыз 20-нче гасыр башы әсәрләрен. Бу бит инде безнең Советлар Союзы идеологиясе. Бу ни сүздә шәкертләрдән күпмедер өчен язгандыр. Ул Советлар Союзы булганча да язылгандыр. Һәм бүгенге көндә мәсәлән ул идеология дөресме? Бәлки безгә эзләнергә кирәктер.
классиканы сүздә яганда мәгъдиф инде ул. Монда төрле яклап карарга кирәктер. Монда әйткәнемчә һәр кешегә дә ярап булмый. Александр, әгәр дә без менә бу фестивальгә әйләнеп кайтсак инде, менә аларның әһәмияте нидә? Без үзебезнең Казанда кайнап кына бит инде шулай ук әллә ни яхшы нәтиҗәләргә ирешә алмыйбыздыр. Чит илләргә чыгару анда, читкә чыгару дигән күренеш булырга тиешме? Нәкъ менә татар фильмнары өчен. Яңадан шул ук сорауга әйләнеп кайтыйк әле. Әлбәттә, фильмнарны читтә күрсәтергә кирәк, бөтен фестивальләрдә җибәрергә кирәк. Әлбәттә, аны телевидениедә күрсәтергә кирәк. Максаты нинди була? Аны бөтен күрсәтеп кенә калу түгел, ниндер максат та булырга тиеш. Менә үзеңнең фильмын тәкъдим итеп, бу киңрәк аудиториягә чыгару. Менә әгәр дә син үзеңнең фильмын тәкъдим итәсең икән, син үз алдыңа нинди максатлар куясың? Әлбәттә, үзеңнең коллегалардан фикерләр ишетү, танышу инде, һәм киңәшләр алу. Менә фестивальнең аның төп максаты танышу, күрсәтү, үзеңне күрсәтү, башкаларны күрү бит инде. Һәм шуннан гыйбрәт алу инде, һәм алга таба башка фильмнар әзерләгәндә үзеңә, ничек дип әйтим, бергә эшләргә кешеләр табу. Менә Казан кинофестиваленең аның төп максаты шул инде. Дөресен әйткәндә, шул Казан кинофестивале булу аркасында дип саныйм инде мин. Бездә күпмедер фильмнар төшерелә. Аның да әзрәк мәгънәсе бар инде. Шул Казан фестивале була дип грантлар да бирелә бит инде, режиссерлар да әзерләнә. Шушы фестивальгә өлгертик дип. Һәм мин уйлыйм, тора-бара тагында тулы метражлы татарча фильмнар күп булыр дип. Әйе, соны орта дидек, Ирек әфәнде. Сон белән бергә сыйфатта ортамы, монда мөмкинлекләр дә орта дибез. Шул ук финанска барып тоташа дибез. Менә шул ук без бит инде сон артыннан гына курга тиеш түгелдер монда. Әлбәттә, мин сезнең белән тулысынча килешәм. Менә Александрның сүзләрен әйтеп, сез әйттегез, чит илдә күрсәтәбез. Без бит инде чит илгә үзебезнең фильмнарыбызны башка фестивальләргә бирәбез икән. Анда эшебезне генә түгел, шул ук үзебезнең халкыбызны күрсәтәбез. Үзебезнең татар дөньясын күрсәтәбез. Ансы да безгә зур бер плюс булып бара бит әле. Ел сайын киноларның үсүе куугына түгел, чынлап та аның үсеше бар, үсеше күренә. Сез әйтеп киткән шул ук Алмазның фильмы да, исәнмесезне карап бетергәннән соң халыкның ничек торып басып алкышлавы да бу ниндидер дәрәҗәдә үсеш дип саныйм мин. Киләчәген күз аласак, Фира ханым, сез менә шул ук татар фильмнарын булсынмы, сериалларымы, алар киләчәктә шул ук конкурентлык ягына нинди була алыр икән? Әле без монда шул ук конкурентлык сүзен онытып торырга тиешме? Юк, әле без мен ничек дип әйтим инде, алай конкуренциялар без әле үзебез әле үсик әле без. Үсик әле. Безнең сценарийларда булсын әле төшерү нидә күбрәк булсын әле, әйбәтрәк булсын сыйфаты да. Чыгарбыз Алла бирсә. Булыр димәк, Булыр әле Алла бирсә. Менә сез конкуренция дип әйттегез бит. Конкуренция булыр өчен безгә хәл итәргә кирәк үзебездә киностудия булдыруны. Менә Татарстанның үзенең киностудиясе. Ниһаят әлеге мәсьәләгә дә киностудия булса, безнең киностудия беренче чиратта кирәк, икенче чиратта мәдәният институтында ачырга кирәк. Киноактерлар әзерләүче кичкенә генә бер группалар җыярга кирәк, сценаристлар җыярга кирәк. Аннары киностудия булса безгә кайтырлар иде, Мәскәүгә киткән белгечләребез. Безнең бит Мәскәүдә бик күп менә монтажерлар, тавыш режиссерлар. Кадрлар бармы гомумән? Кадрларга әйткәнчә тагы истәп кенә әйтим, кинофестивальләр дип сөйләштегез бит, әйеме, егетләр? Ул кинофестивальләрдә гына урын алып калмасын, ул менә халыкка ничек барып җитәсең, менә шул турыда да әйтеп үтсә иде. Фильмның тормышы фестивальдә башлана. Фестиваль инде хәл итә. Читтә карыйчаклармы, бездә карыйчаклармы яки бөтенләй күрсәтмәячәкләрме? Фестивальнең вазифасы да һәм хәл иткеч факторларның берсе ул фильм. Мин монда Казандагына санамыйм, теге читтә җиңеп кайткан, шунда урын алган диләр, ә менә тамашачыга аны җиткерү минем тиешенчә дәрәҗәдә түгел дип әйтәм. Безнең бармы сандый фильмнар әлегә? Ансы инде бөтенләй башка мәсьәлә. Безнең кызганыч вакыт төгәлләнә. Нәтиҗә ясап әйтсәк, Ирек әфәнде, менә бу татар фильмнарын дөнья күләм булсын, ул ил күләм әһәмиятен билгеләүдә нәрсә таяну ноктасы булып тора? Таяну ноктасы булып тора. Эшләү Фирәяп әйтеп китте. Әле үсик әле ди, әзрәк нитек ди, миңа калса, безгә тизрәк үсәргә кирәк. Тамыр җәеп утырырга түгел, тизрәк алга барырга, күтәрелергә, югарыга, үзебезне тиз арада татар халкын танытып, үзебезнең Татарстаныбызда киностудия булдырып, зур дәрәҗәдә, югары дәрәҗәдәге фильмнар төшерергә. Бик дөрес сүзләр, татар фильмы юк дип тәнкыйтьләгәнче, бары тик җитди эшкә генә алынырга кирәктер. Ул очракта безнең фильмнарында сыйфаты да, саны да, күләме дә үсәчәк. Исәнлектә күрешергә язсын.